Сәлем дуслар, сіз Шақмақшы каналында. Бүгін ойындар болмай, бүгін бүтән нәрсе болашақ. Бек жидді тема. Нәқ өзім көпігінде Көптен түгіл яратқан өзім үшін шырып бұрғыш бөләк еттім, һәм миңа аның әйләніш тезлігін білдірге керек болды. Ләкин ник деп сұрамағыз? Әйттім бит инде сұрамағыз деп. Бұл видео қаршыма келіп отырған мәсьәләне шешу турында болашақ. Кеттік. Мұның үшін бізге бір шырып бұрғыш, тамғалар үшін штрих, скотч, резин тасма һәм иң мөһиме мөхәндис керек булачак. Шаяртам, резин тасма кирәкми. Баш мөхәндисның ризалыгын алганнан соң эшкә кирешергә була. Шырып бұргычның 3 тәпиле беркеткечен азагына чаклы эченә бурып бетерәбез. Ләкин килеп терәлгәннән соң аны азрак бушатырга кирәк. Шуннан соң 2 тамга ясыйбыз, берсе патронда, берсе корпусның үзендә. Һәм беркеткеч чыгып битеп терәлгәнчә әйләндерәбез. Ничә тапкыр әйләнгәнен саныйбыз. Патрондагы тамга корпусындагысыннан бераз узып китте. Күпме монда? Шома белән әйләнәнең 4тән бире. Димәк, 13-25 әйләнеш килеп чыкты. Шуннан соң патронны скотч белән берәр нәрсәгә беркетәбез. Кирәкмәгәнен кисеп атабыз. Секунд санагычны әзерлибез. Һәм дә инде Так, дубль 2. Үткән хаталарны кабатламыйбыз, тырманы сикереп узабыз. Иң мөһиме абынмаска. Яхшылап беркетәбез. Сүз уңайыннан әйткәндә, менә ник патронны азрак бушатырга кирәк. Секунд санагычны вакытында сүндерергә кирәк, ләкин мин алай әйтмим әлбәттә. 1,5 секунд булды, бар кирәк саннарда бар. Хәзер иң җиңел өлеше бер генә әйбер эшләргә кирәк. Шырып бұргычны алабыз, барабыз һәм күзебез белән карыйбыз. Ярар инде, ярар. Беләйдем мин аның анда язуы барлыгы турында. Миңа төгәлрәк сан кирәк. Кирәкми монда ля-ля-ля. Димәк, секунд ярым эчендә бұргыч 13-25 әйләнеш ясады, ягъни секундына ул 8-83 әйләнеш ясый. Минутка күчерсәк 530 әйләнеш килеп чыгачак. Димәк, миндәге шырып бұргыч минутына 530 әйләнеш ясый. Видеоны кызыклы һәм файдалы дип тапсагыз, лайк куегыз һәм каналга язылырга онытмагыз һәм барыгызга да уңышлы көннәр.